1923 елдың март айында Яңы ел журналының тәуге ханы дөнья күрә. Төрле елдарда төрле исем астында сыга килгән басма бүген укучыларга агыйдел буларак таныш. Төвәл бер елдан калын әдәби журналыбыз үзенең 100 еллыгын кашыларга әзерләнә. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Агыйдел журналының яуаплы секретаре Луиза Киряева. Һаумыгыз. Луиза, шулай итеп, журнал өчен әлеге вакытта бик яуаплы мәл, 100 еллыгын әзерләнәһегез. Ниндидер программа, булмаса идеялар бармы, ничек үткәрергә булса аны? Әдәби ел ялмабыз дип һаналган, республикабызда билдәле булган Агыйдел журналының 100 еллыгы бына килеп тә итеп килә. Бұл, әлбиттә, тарих өчен бер бәрәмек кенәдер, ләкин ул әдәби журнал өчен үзе бер дәвер. Һәм бұл осырда, ысынлап та дөрес әйтәһегез, тарихта ул төрле исемдәрен алмаштырган, ләкин әдәби Башкортстан булып та йөргән, Октябрь булган, осырла булган, Сәсән күп исемдәрде лә йөрткән. Әмма төп асылына тугры калган. 61 елдан инде бuna Агыйдел журналы дип атала. Ул төп асылына, үзенең рухи кыйблаларына тугры калган басмаларыбызның береһе, ул әдәби публицистик планда әсәрләрде тәкъдим итә укучыларга һәм бүген дә бuna ошо традицияләрне дәвам итүче зур күләмле әдәби журнал булып калын журнал дип тә әйтәләр. Калын журнал дип әйтәбез, менә калын журналларның береһе һәм әдәбияттың, әдәби процесстың сагылдырусы, уның антологияһы дип тә һанаусы, менә әдәбият антологияһы дип уны һанарга булалар, чөнки иң тәүдә әдәби әсәрдәр китап булып басылгансы, иң тәүдә Агыйдел журналында дөнья күрә. Уның рубрикалары ла шуга корылган, бunda сәсмә әсәрдәр, шигърият, шулай ук публицистика, ягъни бөтен жанрлар бunda, бөтен жанрларны шигърияттан алып, сатира, юморга тиклем, балалар әдәбиятына тиклем бик зур басылып килгән журнал. Буны идеяларга килгәндә ничегрәк үткәрергә уйлыйсыз? 100 еллыкты каршылауга килгәндә, әлбиттә, хәзер безнең бөтен сараларда, ниндәй генә проектларда барыһы ла буна ошо 100 еллыкка арналасак. Әле буна без 2022 елның башынан Башкортстанның халык язучысы Ногман Мусин исемендәге повестьлар конкурсын буна ошо 100 еллыкка багышлап игълан иттек. Буны инде буна ошо повесть жанрын әүдемләштерү, шулай ук халык язучысының исемен мәңгеләштерү ягынан да бик зур эшләр көтәбез инде буна һәм гомумән буна бу жанр, ул иң укымлы жанрларның бере дип һанала, бугай инде кызыксыну уятыр дип тәкъдим итәбез. Һәм буна шундый конкурслар үткән ел беләмсә һез поэмалар конкурслары игълан иткәнегез. Бұл бір яқтан, әлбетте, әдиптәрді шундай дәртләндерү мақта, икенче яктан, мөгаен дә журнал үзенең шундай гамәли максаттарында бурыска ашыралар, чөнки беләбез бүген әдәбият ниндидер бер үзгәреш кисергән усур һәм әлбәттә мөгаен дә кытлыкта бардыр. Агыйдел журналы, ул Агыйдел журналында бөтә иң шундай күренекле язучылар эшләп киткәндәр. Без уларның һәр берсенең исеме безгә кадерле. Уларны моны һанап китһәң дә, моны бик күп библиографик бер тезмә килеп сыгыр ине дип уйлайбыз һәм уларның һәр берсенә Агыйдел журналы хезмәткәрләре бүген игътибарлы дип әйтәйек. Һәм Бuna үткән ел ул күптән үк башланган инде, бuna бу 100 еллыкка әзерлек дип тә әйтергә мөмкин. Бuna бу конкурсларда Рауль Бикбаев исемендәге поэмалар конкурсы, ысынлап та поэма ул бик хәзерге усырда бик нык язылмаган жанрларның бере һанала. Кытлык кисерә ысынлап та әдәбият, шигърият, бuna бу жанрга шул яһәттән дә ниндәйдер бuna бушлыкты тултыру өчен дә, унан башка тагыла кабатлап әйтәм инде, халык шагыйрының исемен мәңгеләштерү ягынан да бuna ошо конкурс игълан ителгәйне. 40-ка якын поэма килде, Аллага шөкер, һәм улар арасыннан иң-иңдәрде хайлау шулай ук бик кыен булды. Шулай ук конкурсларга килгәндә, бuna 2 ел рәттән барды, шулай ук бuna Агыйдел журналында озак елдар эшләгән прозаик Сабир Шәриповтың исемендәге
хикәяләр конкурсы. Ул 2 ел дәвамында шулай ук унда байтак хикәяләр килде һәм уларны менә был ошо Равил Бикбаев исемендәге поэмалар конкурсында, Сабир Шәрипов исемендәге хикәяләр конкурсында еңүчеләрне без 18 февральдә, шулай ук без Агиде журналының 2022 елгы лауреаттарын без котлап киттек. Менә Башкортстан Язучылар союзында безнең бик матур гына бер сара үтте һәм унда уларны котлап киттек. Шулай ук һәм был 100 еллыкны билгеләүнең тәүге сараһы дип әйтергә. Тәүге сараһы менә ошо 100 еллыкка старт бирелде. Поэмалар тинегез һәм повестьлар тинегез. Без Агыйделдән күпләп зур тираж менән сыккан сагын исләйбез һәм әгәр исләһәгез, ул вакытта төрле драма әсәрләренең дә өлешләп басылганын без көтеп ала торгайнык. Бына һуңгы елларда Агыйделдә бундай драма әсәрләренең басылганын мин мәсәлән исләмәйм. Бына бу яһәттән нисек нинди пландарыгыз бар? Чөнки яңрак кына Башкорт дәүләт академия драма театры драматурглар эзләйбез дип уран һалды. Башкортстан киностудияһы шулай ук сценарийдар конкурсы игълан итте. Ә бына Агыйдел журналы нимә уйлый? Драмаларга игътибар асылнап та кирәк. Ул әдәби процесста алып карасак, без нимәне күзәтәбез? Гомумән был жанрның шулай ук кытлык кисерәбез. Был нимә менән бәйлелер? Бәлки сәбәпләре бүгенге фикерләү менән бәйлелер. Бәлки драматик вакыйгаларны тутып алу йитмәй микән? Әллә инде ысынлап та тәҗрибә йитмәй микән язучыларга? Бына ул драма, ул бик нескә жанрларның береһе. Унда психологизмда, драматизмда өстөнлек алырга тиеш. Шуннан һуң буның сәбәпләре күптер дип уйлайм. Икенче яктан шоу-шоу күк осырларда булып алды бит инде. Бына бу осырларда ул драматургияның әзрәк тарихын бурып ибәрде дип әйтергә мөмкин. Шуннан һуң был кытлыкта әлбәттә театрдар үзләренчә хәл итәргә тырышалар ул. Проза әсәрләрен сәхнәләштереп, менә Стәрлетамак дәүләт драма театры, мәсәлән Спартак Ильясовның Бигылы дигән романы буенча шулай ук Агыйделдә басылып сыккан тәүгеләрдән булып, ул унда Агыйдел журналында эшләп тә киткән бит инде ул агай язучы һәм менә уның әсәрен сәхнәләштергәннәр. Шуннан һуң гомумән һәрбер театрда әйтерлек хәзер прозаны сәхнәләштерү. Менә был бушлыкты нисек булһа ла режиссерлар тултырырга тырышалар инде, театрдар үзләренчә бына ошо ситуациянан нисек булһа ла сыгырга тырышалар проза әсәрләре менән. Бына одакламай буласак, Салават дәүләт драма театрында Агыйдел журналының баш мөхәррире Мөнир Кунафиндың «Кешелеккә тогрылык» дигән хикәяһе буенча «Тогрылык» дигән спектакльнең премьераһы буласак, бына 2 атналар 9 мартта дип әйттеләр инде. Әмма нисектер бу проблеманы хәл итәргә кирәк бит. Сәсмә әсәрләре ул бер, драма әсәрләре ул икенче. Икенче яктан был нимәне аңлата дип әйтәйек. Проза димәк көнүдәк мәсьәләләрне, бүгенге көнүдәк мәсьәләләрне һәм укучысы, тамашасы кабул итәрдәй проблемаларны күтәрә дигән сүз бит. Драматик алымдар үзенең исенә драматизмды, проза бүген йөкмәгән дигәнде аңлата. Кайсы бер вакытта без күзәтәбез, бuna бик күп әсәрләр, күп жанрлар ипләп кенә, шым-шым гына дип әйтәйек, башка жанрларның кайсы бер хататтарын үдесенә алып, шуны үстереп алып киткән осрактар бик күп ул. Бүген бuna сәсмә әсәрләрнең үзенчәлеге турында һөйләшәйек. Бүгенге заман әсәре ул әлбәттә касандыр Һәдия Дәүләтшина, Зәйнәбишева, Нугман Мусин язган әсәрләрдән улар аерыла. Теле, стиль үзенчәлекләре менән генә караганда, һөйләмдәр төзелеше менән генә караганда шулай бит. Тагы нимә һәман аерыла? Бuna драматизмда алды теге. Тагы нимәнди үзенчәлекләре бар? Бүгенге драматургияла бuna безнең теге Агыйдел журналының папкаһында яткан әсәрләрне генә байкап караганда ла иң күбе бездә проза әсәрләре сират көтеп ята. Романдар да бар әле. Хәтта сират көтүсләр бар. Сират көтеп яталар, улар нисәшәр ел буена ятулар ла мөмкин. Романдар да бар, повестьлар да бар. Һәм шулай ук хикәяләр, иң мобиль жанрларның береһе бүгенге көндә ул хикәяләр бит. Менә хикәяләр дә бар. Шулай ук шигърият, публицистика, күп жанрларда урынын ала инде. Күбрәк нинди темага мөрәҗәгать итә алар? Бүгенге заманда
тарихи тема әле һаманда актуаль дип уйлайм. Менә әле икенче номердан безнең беренче номердан 2022 елдан Мәүлид Ямалетдиновтың Ишмөхәммәд Сәсән романы басыла башланы. Шуннан һуң тарихи менә шул ук Шайморатов образына мөрәҗәгать иткән сәсмә әсәрләр булдылар. Миләүшә Каһарманованың Салават варихтары, шуннан һуң Флүр Галимовтың Шайморатов, генерал Шайморатов кебек романы. Гомумән тарихи шәхестәргә әле игътибар кәмемәй. Менә көнүзәк мәсьәләләргә, бүгенге мәсәлән, кала прозаһы ул бездә бик аз тәэмин күрәтелгән, шулай бит. Көнүзәк мәсьәләләргә кагылганда заман темаһын яктырткан әсәрләрдән менә мин билдәләп үттер идем. Менә әлеге менә 1-2 ел синдә генә булган романнар исеннән Раят Вәлиевтың Цех романы. Бында ул бүгенге заман, бүгенге геройлар, бүгенге кешенең психологияһы бик нык асылган. Производство романы тәйрдәр ине уны Совет осырында, шулай бит. Бында кеше күңелләренең цехы һүрәтләнә. Шулай итеп, быелгы елда журнал үзенең укучысына нимә тәкъдим итә? Тамашачыларны бераз кызыксындырып ибәрәйек әле. Быел әлбиттә рубрикалар, менә ошо Агыйделгә 100 дигән рубрика буласак. Онда менә тарихи ел язма рәвешендә мәкаләләр дөнья күрәсәк. Шуннан һуң без уйлайбыз инде ошо Агыйделдә эшләп киткән язучыларның Агыйдел менән бәйле истәлектәрен, хатирәләрен җыярга. Шуннан һуң фотоларда тарих дигән бер проект уйлайбыз. Шулай ук уны бәлки тышлыкта урын алыр ул. Шулай элекке борынгы усурлардан алып дип әйтәйек инде, бүгенге көнгә тиклем ниндәйдер ел язма һымак килеп сыкмас микән дип. Чөнки фотоларда бит инде ул бөтә тарих. Унда безнең тарихы, гомумән Агыйделнең тарихы. Гомумән укучыларны быел кызыклы Агыйделнең хандыгында сакланган ошондай хатирәләр һәм кызыклы әсәрләр көтә дип әйтергә кирәктер. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен, уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп, Агыйдел әдәби журналының 100 еллыгына әзерлек башланды. Ошол хакта без журналның яуаплы секретаре Луиза Киреева белән һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Сау булыгыз.